Әссәләму алейкум, Сәйдә абыстай. Минем тыңлаучыларымнан килгән сорау. Хәерле көн. Менә хәзерге вакытта WhatsApp группаларында шундый сүз йөри. Өчен, җидесен, 40-ын мәетнең үткәргә ярамый дигән. Менә моның турында бер укымышлы, белемле остав икәннең сүзен, җавабын тыңлап китәсе килә иде. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mene караучылар. Рәхмәт мине чакыруыгыз өчен. Бу сорауга җавап биргәндә кыскача гына тарих буенча менә булай сөйләргә була. Чит илләрдә 3-се, 7-се, 40-лары, еллары юк. Аларда намаз укыган сайын арвахларына Әлхәм кылхуалла укып, көнгә 5 мәртәбә дуганы җибәрәләр. Безнең илебездә әле бу хәлгә килгәнебез юк. Бу киләчәк язмышыбыз иншалла бездә дә булыр. Тарихын кыскача менә булай сөйләргә була. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кеше үлгәннән соң 20-30 минуттан кеше эшри башлый икән, йомшара башлый икән. Бу медицина хезмәткәрләре сөйләве буенча. Инде мәетне күмәбез. Мәетне күмгән көн саналмый. Мәетне күмеп, аның өстенә, кабер өстенә 3 мәртәбә кояш чыкканнан соң, 3-се дип әйтәбез инде. Бу очракта арвахның тиресеннән сөяк китә башлый икән, эшри башлый икән. Инде хәзер кабергә 7 мәртәбә кояш чыга, кояш бата. Күмгән көн саналмый. Бу очракта инде хәзер арвахыбызның сөягеннән ите китә икән. 40-нчы көнендә, 40 көн ятканнан соң кабердә итеннән тамырлар китә икән. 51-нче, 52-нче, 3-нче көннәрендә тамырлардан аерылып, арвахыбыз халадис рәвешенә әйләнә икән. Әгәр дә берәр сәбәп белән казылып алынмаса, әгәр дә мәет берәр төрле сәбәп белән казылып алынасы булса, бу очракта арвахыбыз 3000 елда тора икән, эшерми икән, хатта сакалы да үзгәрми икән. Ни өчен дигәндә, фәндә дә юк, диндә дә юк. Менә шушындай авыр көннәре булганга күрә, элекке борынгы бабаларыбыз безнең бу көннәрдә Коръән укыта торган гадәтне оештырып җибәргәннәр. Чакыруны булай чакыра торган булганнар. Фәлән абзый, тарихта шулай язылган, фәлән абзый, фәлән апты, безнең арвахыбыз бар иде. Аның бик авыр көннәре булганга күрә, менә бүген сөягеннән ите китә торган көн булганга күрә, Коръән укытырга ниятләдек. Шул Коръән мәҗлесенә килүегезне үтенәбез дип чакыра торган булганнар. Заманнар үткәченнән алай итеп такмаклап тормаганнар. 3-сенә, 7-сенәме, 40-намы чакырабыз дип чакыра торган гына булганнар. Хәзерге вакытта әгәр дә имамнарыбыз чит илдә укып кайта икән, аларда юк ул 3-се, 7-се, 40-лары әйткәнемчә. Шуңа күрә бу егетләрбез кайткашыннан да бездә дә шул таләпләрне куйдылар. 90-нчы еллардан 99-га хәтле бик авыр булды. Бабаларыбызга каршы чыктылар да. Мин дә буларга аңлата идем 18-19 яшьлек җегетләрбез кайткашыннан. Егетләр, әле имамнар булыр өчен тарихны да белергә кирәк. Ана телен, тарихны белергә кирәк. Аннан соң гына әле сез менә шушылай итеп кешене өнди аласыз. Тарихта шушылай итеп язылгачыннан, без менә шушы горып-гадәтне бик яхшы итеп алып барабыз, әлхәмдүлиллаһ, шушы көнгә кадәр. Шуны гына халыкка аңлатырга кирәк. Бу Коръән таләбе түгел. Әхмәт Зәки хәзрәт аңлатыр иде җомга вәгазьләрендә. Бу безнең бик кирәкле татар милләтенә булган горып-гадәтләребез. Әгәр дә без шушыларны укытмасак, бит җанның авырлыгы, галимнәр әйтәләр инде хәзер медицина, дин галимнәре дә 22 грамм ярымнан 29 граммга кадәр җитә икән җанның авырлыгы. Галимнәр шулай үлчәгәннәрдер инде. Ул күбәләк кебек кенә. Ул нәрсә белән яши? Безнең Коръән укуларыбыз белән, Коръән аятләре белән яшиләр арвахларыбыз. Аларга ул кирәк. Ярыйла ул әле Аллаһ Тәгаләнең бөтен кушканнарын үтәп барган булса,
Әле бит 100% үтәмибез. Бит әле Аллаһы Тәгаләнең кушканнарын. Жылына бер мәртәбә, я булмаса гомеренә бер мәртәбә Коръән укытмаган кешеләребез бар. Каравай ягына барганда, Коръән ашына барганда бер карчык туктата, 70 яшеннән узган инде. Сәйдә абыстай нәрсә ул Коръән укыту ди? Менә шуннан чамалыйк инде. Аның да бит бар арвахлары. Һәрберебезнең әти-әниләребез, бабаларыбыз, атабыз Адәмнән һәм атабыз Адәмнән алып безнең пәйгамбәребезгә кадәр 124 меңнән артыграк пәйгамбәрләр килгәннәр. Аларның һәрберсенең өммәтләре булган. Аларның рух шәрифләренә дә без хәзерге вакытта дуа кылырга тиешле. Ә инде без мәҗбүри рәвештә диярлектә әле укытырга өндәргә кирәк 3-7 40-ларына. Шакырмасалар да барып кир шунда, тыңла, укы, Коръәнеңне укы, вәгазеңне сөйлә, халыкка әдәп, тәртип, әхлак, хөрмәтләрне аңлат. Менә шуңа күрә без хәзерге көнебездә әле аны туктата алмыйбыз. Инде ялгышлык белән имамнарыбыз бу сүзләрне ышкындырганнар икән, халыкка аңлатырга кирәк. Бу бик кирәкле безнең гореф-гадәтебез. Әлхәмдүлилләх. Менә мин шушыларны кайда гына барсам да аңлатырга тырышам. Чөнки бабаларыбызга бик авыр булды инде бу. Аларны туктатыгыз хәзер дип инде әйткәченнән аларның оныклары укып кайткачыннан да бабай менә дөрес түгел, укытырга тиешле түгел дип әйткән кешеләр булгачыннан бабаларыбыз бик рәнҗиделәр. Шуңа күрә мин аларга аңлата идем. Телевизорларда да сөйләрмен, радиолардан да сөйләрмен, бабайлар, рәнҗемәгез аларга. Аларның шунда бит 90-нчы елдан рөхсәт булды. Мәйет юарга кеше калмады. Никах укырга кеше калмады. Шуннан соң илебез 40 илгә җибәрде шәкертле укырга инде. Йорт сайын эзләп җирдек. Бисмиллаһ әйтүче бармы? Кемне җибәрәсең дип. 40 илгә 40 кешене җибәрдек. Яше карты китте. Картлары гына бик картлары китмәде инде. Анда алар бик матур итеп телне өйрәнеп кайттылар. Анда алар Коръән аятларын өйрәнеп кайттылар. Гореф, гадәт, хөрмәт тирәләрен, кием тирәләрен вагоны белән шул илнекен тияп кайттылар да, менә үзебезнең гореф гадәтләребез бер якта, киемнәребез калды. Төркләр хатыннары белән киенә башлады, кара яулыкларны булавка белән эләктереп куя тордык. Аларның үз гадәтләре, үз таләпләре, ә безнең 911-12 елда был республика безне инде мөселман иле итәргә килгән гарәпләребездә тәкъдим иткәннәр гореф гадәтләрен бабаларыбыз алмаган, безнең үзебезнең гореф гадәтләребез бар дип. Алар килгәндә инде безнең хатын-кызлар шулпыга 16 килограмм алтын шулпы такканнар. Безнең 1000 елдан артыграк үз гореф гадәтләребез булгачыннан милләт безнең Аллаһы Тәгалә сөеп биргән эшчән, хезмәтчән, халыкчан, тынычлыкны сөюче, ислам динен алып баручы булып яраткан икән. Без аларга хәзерге вакытта да һәрбер илдә, һәрбер җирдә үрнәк булырга тиешлебез. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух.